Bugün velosipedçiler günü, barıgızda da beyram bilen. Bular şul oңайdan men de әлеге beyramni o'zimcha belgilab o'targa o'yladim. Bu motorluklar, mana bu huzurluklar. Lekin bizde tavlar yok deyişler. Mana bunda qarasınlar, bunday tav. Velosipedimni yo'l iteriga to'xtab oldim. Bunda da huzurlar. Biz endi uli yo'ldan titresh yo'lina kirdik. Bunda mashinalar oz. Hozir shilda yo'l o'ng'aydan dergankin. Ortdan bo'lmasa da yondan ortdan endi menga da biz bek qanaqat ham qora qizal do'stlar mana. İki sulu bor qo'yin yo'lchilarni uzatib qoladi bizga. Hayırlı yol tilab. Motor, huzurlu. Evet başakta biz 4 pişmak, 4 divar, 4 sten altında yatıp şu huzurluklardan mahrum bulup kalırız. Hoş his, yumuşak jil. Бар жер яшеллек, я моторлык. Һәм булар барсы да сәпит белән барганда күренәләр. Зур юлдан менә шушындый аланлыкларга, буланлыкларга кирип, хозурланып, алга баруыбызны дәвам итәбез. Арттан куючы юк, ашыкмыйбыз дуслар. Bugün dünya ko'lamida velosiped kuni ham velosiped bilan Pitresh rayoni Ленина Кокушкина бистасына boramiz. Sog'indirasың bit Pitresh deb jırlay. Шулай итеп Pitreshga kelib jetdik do'stlar. Bunda kamera turar ekan, kizibni kimetem endi. Штраф salmasınlar. Mana shunday motor alg'ili joyga Pitreshimiz bizni qarshi oladi. Salam Pitreshlar. Qozondan, Bulg'or radiosundan, Qoyil G'iymatovdan. Qaynar salam bugungi velosiped kuni bilan tabrik eta boramiz. Mana donliqli Pitresh tovuq fermasi. Mana bunda burilish Pitreshdan Ленина Кокушкинаga. Ham mana bu oq bag'onalarga men odatda oyoq bilan tayanirga yarata edim. Bu yo'lda shulay itini әле deb. Mana bulay turib oyoq bilan bosgan edim, ayma. Sapit bilan kelib to'xtadim da. U bag'ona bo'lib chiqmadi. Mana shunday ekonomli bag'onalar plastmassoy hozir yo'llarda. Algış ayağınız bilen basıp jığılıp kete görmeniz benim şekilde. Hayırlı yollar dostlarım. Bunu şöyle itip eğlendire. Gelip kolay trene. Burada çıkar. Bu yakta yırtılar. Hayırlı gün. Salam sana. Ленина Кокушкина. Hazır indi senin boyunca sefer başlanacak. Qarşı al bizni. Bugün xalqaro velosiped kuni. Endi men g'adatdagicha velosipedda. Mana men Pitresh rayonundagi Ленина Кокушкинадagi meshitning tahoratxonasida. Mana shulay motor etib butunisi
Татарча һәм русча язып куелган. Үзе кечкенә генә җыйнак кына мәчет. Шундый чиста, пөхтә барсы да, субханалла. Менә килеп җиттек инде, әлбәттә, иң беренче булып мәчет. Ул Ленин Кокошкинның башында гына икән, кем әйткәндәй, бистә башында гына. Шулай итеп, Шунда яшибез. Фаил килгәннә мин бик шат, әле үзенә дә әйтәм. Әйтерсең 30 ел бирәсе вакыт үтмәгәндә һаман да шул Фаил. Һаман да шул гүзәл. Шундый сагынып килдем, Сәфит белән җиндереп килдем менә күрергә. 5 минутта сөйләшмәдек без инде күптәнге сөйләшеп аралашып йөри торган кешеләр. Хатирәләр яңартайм. Фаил бик тырыш, ул инде беренче курстан ахрысы шул радиоаппаратураны күтәреп йөрде. Мин ул шундый тыйнак кына егет. Әллә нигә бер генә сөйләшеп ала иде инде без. Мин дәшсәм җавап бирә иде, үзе килеп дәшми иде инде ул. Шулай шикелле инде баштарак. Шуннан бу аппаратураны күргәч мин шаккаттым. Ничек инде Фаил синме? Ничек син радиода сөйләшеп утырасыңмы дип бик гаҗәпләнгән идем мин аңа. Хәзер инде тел бистәсенә әйләнеп китте. Рәхәтләнеп, кичләр буе, көннәр буе сөйләшеп утыра ул. Сәфиттә барганда да сөйли, эфирда да сөйли. Güzel. Сөйли дисең дә, монда син сөйлисең әле һаман мин түгел. Менә мин килгән төшкә Гүзәл әйем шундый тыйнак кына. Юк, мин электән сөйләүчән идем бит, сөйләшүчән. Мин белән сөйләшмидем бай. Менә ике баһадирда егет үстереп куйган Гүзәл килгән төшкә. Субханалла, бик матур җир суралары, җирләре, исәнлектә, бәхеттә, тигезлектә шулай яшәргә насыйп булсын сиңа. Безгә дә кунакка килерсең Казанга барса, радиода яна. Балаларыңны ияртеп, конакларыңны ияртеп алып, матур итеп шулай. Менә бу Питрәчтәге Ленина Кокушкина авылындагы безнең Владимир Ильич Ленин бабайның музей-мемориалы. Ленин бабайны шалашта качып яткан диләр. Ул менә нинди бай булган икән. Минем курсташым Гүзәл ни өчен шулай икәнлеген аңлатып бирә хәзер безгә. Володя Ульянов Ленин университеттагы сходкадан соң монда әнисе Мария Александровна бала чагын монда уздырган. Чөнки әнисенең әнисе менә бу именияне сатып алган. Александр Планк дигән кеше. Ул хәтта менә күрше авылдагы зиратта җирләнгәндә Александр Планк аны каберен карап торалар. Шундый тарихи кабер бар. Аннарысын шуңа күрә шалашта яшәмәгән ул. Һәм ул монда беренче тапкыр килмәгән студент чагында. Ул монда җәй көне алар шул Сибирьдән каникул вакытында монда кайтканнар бабасының имениясенә һәм татар балалары белән уйнап, аралашып үскән егет. Татарчада сөйләшкән, татарча җырлаган, сары чәчәк саплары дип. Элеккеге урыслар татарча белә, татар авылы дип әйтеп буларны бирә. Уларның тәсире, татар теленең тәсире өчен булган. Кокушкин Апакай авылы. Аралашып торганнар инде алар. Кокушкин хәзер юкка чыккан инде. Шуңа күрә Апакай авылын Ленин Кокушкин дип атыйлар. Гүзәл, менә ул Ленин бабай безнең Владимир Ильич Ленин шул Казан университетыннан соң куылганнан соң да яшәгән инде, әйеме? Аңа җәза булырга тиеш. Сөргенгә сөрелгән шикелле, әйеме? Сөргенгә Казаннан бик күп китаплар кайтартылган. Менә атның чанасында китаплар алып кайтканнар, хәтта рәсем дә бар әле шундый. Бик күп укыган ул монда Чернышевский, уларны
революциягә әзерләнгән. Революцияга ул монда әзерләнгәндер дип әйтеп була. Менә бит без милли тарихи җирләрдә һәм шуңа күрә дә инде шушы Ленин Кокушкина да Тәслим апа әйткәнчә бик тә китап укырга яраталар. Шуның рухы саклана хәзердә инде. Бу инде шулай ук татарларның, безнең милләтебезнең шушы китапка мәхәббәте, хөрмәте шулай Ленин бабайга да күчкән булып чыга инде. Булгандыр ансы. Ленин бит инде ул Ульяновлар, алар бит зыялы гаилә, алар гади генә крестьян гаиләсе түгел. Әйе, алар байлар. Менә Александр Бланк, мин укыганым бар, хәтта Санкт-Петербургта ничектер моряклар белән бәйле госпитальләрдә врач булып эшләгән кеше. Шушы тарихи җирләрдә без сезнең белән дуслар. Килегез сездә хозурланыгыз. Менә янында гына бик матур күл монда. Үшнә елгасы. Яныннан гына узып китәбез алайса. Менә минем дә шундый хыялым бар иде. Юл аша гына узып китәбез. Менә нинди матурлык безнең үзебезнең Казаннан 30 чакрым ераклыкта гына. Шуны күрмишән яшәүләре алай ярамый. Менә бит нинди матурлык монда. Инде Ленин Кокушкинның артта калды дуслар, кайтыр юлга кузгалдым. Бу Салкын Чишмә дигән авыл. Менә нинди матур йортлар. Авылның исеме җисеменә туры килә. Бик матур, чиста пөхтә. Бик затлы зур мәчете бар аның. Менә монда юл кырыенда гына ул хәзер каядыр күренәчәк. Без инде кайту ягында бу юл уңаенда очраган беренче авыл. Салкын Чишмә авыл җирлегенең каберстаны, мәңгелек йорты. Инде Аллаһ Тәгаләнең йорты, гыйбадәт йорты. Авылдан нигәдер читтәрәк тора. Бәлки авылның уртасы кайчандыр шунда булгандыр. Ана анда авыл. Матур итеп чабып, пөхтә итеп куелган. Хәзер мәчетнең эченә кереп карыйбыз. Менә монысы инде Салкын Чишмә авылының мәчетенең эше. Тыптың хозурлык, матурлык. Ağaçtan işlenген мәчет. Колайларны, манараларны җил дөбердәтә. Мәчет эчендә магъҗизалы тынлык. Бөтен җирдә чиста пөхтә, тәртип, келәмнәр, мәнбәр. Субханаллах. Шулай итеп, минем сәфәрем ахырына якынлаша дусларым. Мин инде кайту юлында. Кайту бик уңайлы. Җил арттан диярлек булмаса да, ләкин инде камачаулык тудырмый. Шулай булгач, велосипед педальләрен әйләндерү бик җиңел ансат. Менә әгәр хәтерләсәгез дусларым, узган көз без әлеге мәчеткә нигез әзерләп йөргән идек. Бүген ул менә шундый халәттә. Әлхәмдүлилләһ. Инде манара күтәрелеп килә, субханалла, машалла. Бу инде безнең Царевадан соң Шигалиевага җиткәндәге мәчет. Иншалла. Аллаһның йорты, Аллаһның нуры төшкән урын. Исән сау башкарып чыгарга насыйп булсын, я Раббым. Бу дөнья эшкәнлек диләр, бик кыска. Шуңа күрә аның матурлыгын, ләззәтен, хозурлыгын күреп калыйк. Бер-беребезгә изге дугада булыйк. Дугалар алар сәфәрдә Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул була. Мине караучы барлык дусларыма, барлык милләттәшләремә, гомумән бу җир йөзендә яшәүче бар кешегә дә исәнлек, саулык, иман байлыгы,
бәхет, шатлык, сөенечләр телим. Күрешергә насыйп булсын шулай сәфәрләрдә, Болгар радиосы дулкыннарында, гомумән шушы якты дөньяларда шатланып, сөенеп, елмаеп яшик дуслар. Минем белән хозурланып баручыларга кайнар сәлам. Шулай итеп бүгенге безнең дөнья күләмендә билгеләп бетелүче велосипед көне бик уңдырышлы, бик кызыклы, бик мавыктыргыч булды минем өчен. Мин алар хакында үземнең Instagram битемдә әле сезгә сөйләрмен. Шулай ук YouTube'тагы минем каналымда, ВКонтактеда, чөнки менә бу сторисларда гына әлбәттә бөтен байлык, бөтен мавыктыргыч сәфәрнең вакыйгалары сыеп бетә алмый. Ә сәфәр һәр вакытта да булсын. Юллар безне менә шундый матур юллар, киң юллар, тигез юллар чакырып торсыннар. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр дусларым.